Biz инде тірлекнең иш майларын әзерләү турында сөйләшкән идек. Менә аны әзерләү бер әйбер, аны гамәлдә кулланып та күрсәтергә кирәк бит инде. Шул максаттан менә без бүген әзерлисе ризыгыбыз, нәкъ менә тірлекнең иш майлары, ул да булса бәрән мае кулланып пешерәләр. Ул безнең шәй тукмачы, аны кыш теле дип тә йөртәбез бит инде. Кыш теленең рецебы бик гади. Безнең борынгы халкыбызда менә бу камыр ризыкларын казанда кыздырып пешергән бит инде. Һәм менә нәкъ менә кыздырган вакытта шул терлек майларының иш майларын кулланганнар. Бүгенге көндә менә бу кыш теле безнең шәй тәмнәреннән бер кадәр шәкшәк, бавырсак, пәһләвә кебек затлырак дип әйтәбез инде ризыклар тарафыннан әз генә кысрыклап чыгарылган ашларның берсе. Шуңа күрә дә без игътибарыбызны шәй тукмачына юнәлтәсебез килде. Аның кыш телен ясауның рецебы бик гади. Ул бик ансат һәм бик тиз генә эшләнә. Кунаклар килгән вакытта да, көндәлек шәй эчү өчен булса да, менә без хәзер аны күрсәтеп китәбез. Шәй тукмачы ясау өчен гадәттә өшегән йомыркаларны кулланалар. Ул яхшырак күперә дип. Менә мин дә өшегән йомыркаларны кичтән туңдыргычтан алып куйдым. Алар минем җибедләр. Һәм менә мин алам бер тулы йомырка, һәм шушы тулы йомыркага салам 5 йомырканың сарысын. Менә 5 йомырканың сарысын салам һәм аны бик әйбәтләп тугылыйм. Йомыркаларыбызны менә шушылай әйбәтләп булгаттык. Һәм без аңа салабыз тәмләткечләр. Ул булай инде безнең әз генә шикәр комы. Менә шулай чамаган белән генә, чөнки әле шәй табынына биргән вакытта ул аңар шикәр пудрасы салып чыгарабыз бит инде гадәттә. Әз генә тәминчә туз, менә баланс өчен генә. Һәм колак өчен дә генә әз генә шәй содасы, чөнки йомырка инде ул үзе дә күпертә торган ризык камырны. Менә шулай булгатабыз. Һәм әкренләп салабыз аңа он. Һәм безнең камырыбыз үзле, йомшак, үзле камыр килеп чыгарга тиеш була. Менә хәзер без камырыбызны кунага төшердек. Менә шулай аны бик каты басмыйча гына үзләндереп, шулай тәгәрәтеп әзерләп бетерәбез. Менә шундый хәлгә килде безнең камырыбыз. Без аны хәзер өстен каплап куеп, бер 15 минут ял иттерәбез. Менә безнең камырыбыз 15 минут ял итте. Без аны хәзер икегә бүлеп, җәябез һәм кисәбез. Менә шулай юка гына итеп җәйдек без аны. Башта без шулай көнбагыш мае салабыз. Аның өстенә әйткәнебезчә бәрән мае салабыз тәм өчен. Һәм берәм-берәм менә бу кыш телләребезне салып майда кыздырып алабыз. Алар бик тиз кызалар. Булгатып пешергәннән соң аларны майлары саргысын өчен шулай кәгазь җәелгән савытка сала барабыз. Менә безнең кыш телебез әзер булды. Хәзер без аның өстенә шикәр комы сибеп табынга бирәбез инде. Менә шулай.